Яшелүзән районы Васильева бистәсе көндә җыелган чүпне биредән Казанга ташыйлар. Как заполнится машина, мы отправляемся на полигон химический в Казани. Яшелүзәннең үчүплеге инде 2нче елын эшләми, ул тулган. Яңасында ача алмыйлар. Бу бер район проблемасы гына түгел, бу бөтен республикага кагыла. Узган ел чүп реформасына кирешкәч, районнарда чүп полигоннары ябыла башлаган. Мы им рады за хлеб, за соль на столе, за овощи, за мясо, за молоко, но мусор свой, пожалуйста, складируйте у себя. Безнең көн сайын Казанда 2000 примерно тонна җыела чүп, 22-25% примерно безнең читтәге чүп Казанда районнардан килә торган. Аларның полигоннары ябык. И шуңа күрә рекуператорга бер нәрсә дә калмый, безгә ташый, ул вынужден безгә ул чүпне ташырга, каядыр куярга аны кирәк. Бүген Казанда 2 полигон бар, Восточный һәм Химический. Искәндәр Гыйниятуллин белдергәнчә, бирегә Яшелүзән, Лаеш, Питрәч, Биектаудан чүп китерелә. Восточный чүплегенең 2нче чиратын ачарга мәҗбүр булачаклар. Восточный полигоны 2017 елның язында ачыла һәм 3 ел ярым вакыт эчендә аның биеклеге генә дә 25 метрга җитә. Бүген чүплекнең беренче чираты инде 96%га тулы. Тик Казан мэриясе мәгълүматын ПЖКХ ширкәте кире кага. Бу төбәк операторы Казан һәм 21 районга хезмәт күрсәтә. Алар сүзләренчә бары Яшелүзән районы гына һәм Лаештан өлешчә бүген чүпне Казанга китерәләр. 2019 елны без башлаганда ситуация шундый иде, күп районнарның полигоннары жабык иде. Ул вакытта монда и Зеленодольский районы, Питрәч, Высокая гора, Лаешский район отходлары да җибәрәләр иде. Хәзер ничә район булып чыган? Уже 2019 елдан соң күп жабык полигоннарны ачтылар. Этот Питрәчнекен, Высокая гораныкын, Казанга уже этот Лаешның менә аэропортка хәтле жаклары, то есть это уже опять же Казан халкы тора торган җирләр дип әйтсәк инде. Район мусор дип әйтеп тә булмый инде. Аны Лаештан булгач, Лаештан килә ул. Лаешның күпчелек чүбе Алексеевскага озатыла. Питрәч үз чүбен үзендә калдыра. Биектау районында чүпләрнең Казанга китүен ишеткәч аптырап калдылар. Мине төп соравым шул. Биектаудагы чүпләр шушында гына китереләме? Түлк шушында гына. Башка yerdə менә бүтән ни юк. Әле без даже менә җәй айларында, көз айларында чүп күбәгәчен чистагы җитәкчеләр безгә чыкты. Бер хәтле Казан тирәсендәге чүпләрне бер хәтле кабул иттек. Биектаудагы чүплек 21 ел эшли. Ул әле 30%ка гына тула. Башка районнарда чүп ябылу ул зур проблема. Зур проблема, чөнки башка аша алмыйлар инде. Менә хәзер Биектау районында мондый полигон ашарып диелсә мөмкин түгел. Сезгә нәдә андый куркыныч яны дип уйламыйсызмы? Юк. 38 елга хәле минем бөтен рөхсәт кәгазьләрем дә бар. Казан хакимиятендә белдерүләренчә, шәһәр полигонына авыллардан чүп китерелә башлагач, башкалада сасы чыгудан зарланучылар арткан. В этом году, начиная с весны, Быелның язында Самосырова, Константиновка бистәләре ят из булуга зарлана башлады. Безнең комитетка көн сайын мөрәҗәгать итәләр. Исе дип инде монда, исендә тоже әйтергә, без бит менә монда торабыз, безнең генә Восточный гына полигон түгел, монда 3 полигон, и Восточный полигоны, Самосыровский полигон, Пековский полигон. Монда бит барыбер накопительный эффект бар. Чүп реформасы өчен җаваплы органнарның берсе төзелеш, торак коммуналь хуҗалыгы министрлыгы бу атнада әлеге мәсьәләгә аңлатма бирмәде. Шунлыктан килеп туган хәлнең кайчан тулысынча чишеләчәгенә дә өстәмә ачыклык кертеп булмады. Мәсәлән, Яшелүзән районында әйтүләренчә, алар термик эшкәртү заводына өмет итә. Әлеге башка юллар юк. Без инде чүпне Казанга ташыйбыз, ләкин безнең районда чүпне термик эшкәртү заводы төзелә. Шуңа инде өметләр баклыйбыз. Хәзер Казан хакимияте төбәк операторын чүп ташу буенча кабул ителгән территориаль схеманы бузуда гаеплый. Бу территориаль схемада маршрутлар Казанга кергән, Казанга керә торган маршрутлар юк. Читкә районнардан. Шуңа күрә без аны шутлыйбыз нарушение дип. Вот. И антурында без әйттек Кабинет министровка. Территориальный схема буенча бар полигоннар, лимитлар кая размещаться итәргә тиеш. Ул лимитлар, в принципе, нарушаться ителмәгән. То есть полигонның лимитлары бар иде, да, монда җибәрелде. Казанныкы гына түгел, другой районнарның да отходлары.
нарушение дип моны әйтергә, әйтә алмыйм. Казанның көнбатыш өлешенә караган 4 районда полигон юк. Ләкин шуп реформасы буенча киләчәктә Татарстан районнарында шуплекләр ябылуны күздә тота. Һәм берничә районда Арча, Югарыстан, Алексеевскида шупны айыру һәм полигон булдыру каралган. Әгәр алары гына бу мәсьәләне шиша алса. Биектау, Яшелүзән районнарыннан Айзат Шаймарданов, Рәмзил Гарипов, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы.